Үләннәрдән чәй пакетлары әзерләү эшенә беренчеләрдән булып Мәлләтамак, Яңа Усы, Боланлы авыл җирлекләре кереште. Яңа Усы авыл җирлегендә чәй пакетлары тутыру эшен Валентина Игошева башлап җибәргән. Авылдашлары белән бергәләп 500 пакет чәй әзерләп куйганнар. Уйлап йөрдек, йөрдек, йөрдек тә инде, нәрсәдер эшләргә кирәк бит инде. Бәйләмгә дә иртәрәк әле тотынырга дип уйлап йөрдек тә, балалар белән сөйләшеп, моннан Люда тәкъдим итте чәй тутырырга дип. Кемдер буш коробка алып килә, шулай әйттек тә инде, шундый буш коробкалар кирәк чәйдән бушаганнары. Шуларга һәрберсен аерым-аерым тутырып, язып, менә матур этикеткалар ясап куеп, эшләй алсак, бик әйбәт. Аларның анда аз булса да күңелләрен күтәрү өчен, шушы туган яктан, туган як җылысын алып килсен өчен шушы чәйләрне тутырабыз инде, җибәрәбез. Башка төрле продукцияләр белән дә ярдәм итәбез. Кием-салым белән дә ярдәм итәбез инде. Аннан соң инде кыш көне апаларыбыз бәйләм бәйләүдә бик актив катнашалар. Бу эш алга таба да дәвам итәчәк. Чәй тутыруда Валя апаның тормыш иптәше Анатолий Прохорович та ярдәмгә килә. Этикеткаларда чәйнең составы да күрсәтелгән. Бу үләннәр барсы да бакчада үсә. Иван чәй дә, иссоп та. Монда минем әле бик күп үләннәр киптерергә, шулай яратам инде мин. Минем бит әле племяннигым да нидә, сугыш СВОда. Исән-сау гына әйләнеп, җиңеп кайтсыннар иде инде. Уңган апалар чәйләрне кипкән җиләкләр, төрле үләннәрдән әзерли. Чәй пакетларын социаль челтәрләр, интернет кибетләр аша кайтаралар. Аларга тау битләреннән җыеп алып киптерелгән, бакчада үстерелгән төрле файдалы үләннәр, заварка тутырыла. Чәйләрнең бер өлешен заварка кушмыйча үләннәрдән генә ясыйлар. Йөрәк җылысы кушып әзерләнгән чәйләр аеруча тәмле килеп чыга, ди апалар. Мәтрүшкә, бөтнек, сары мәтрүшкә, карлыган, чия яфраклары кушылган чәйләр солдатларыбызга туган як җылысын да бүләк итә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.